Зифа Кадырова. Синсіз келген язлар. Фираяның көңіл төшінкілігі, гіл көз яшы түгуі, балаларын да, әнисі білән туғаннарын да бұршуға сала тұрды. Бір тітренуден арынып бітмәді, икенчесі келіп ябырылды. Әлі бір танышы келіп сөйледі, әлі икенчесі. Бар кіші білген, тек ул гына суқыр болған. Тек бу халеттен ничек шығарға керек. Қызы да йылый. Әни, йылама, туқта. Әтине қайтарып булмый бит. Мин дә бик сагынам. Ярты ел үтеп китте. Каберенә барып килик. Кичер әтине, җибәр, дип йылады. Әйе, туктарга. Тик ничек? Улы да көндә килеп хәлен белә, ул да борчыла. Элек бик ачуы килсә, Фирая эшкә тотына иде. Хәзер дә эшкә чыгарга кирәк. Тик көч җитәрме соң? Гел кан басыма, шикәре уйный. Асу белән телефоннарны алыштылар. Аралар үзелмәде. Ял йортуда икесенә дә әллә ни ярдәм итмәде. Үз-үзеңнән качып кутылып буламыни? Һәр нәрсәгә вакыт кирәк. Алсу шылтыратканда ул шәһәргә эш эзләп килгән иде. Алар бер тукталышта очрашып кафега кереп утырдылар. Ахирәтенең кәефе шәптән түгел иде. Куллары һаман калтырый. Фирая апа, мин яши алмыйм ул авылда. Эшли дә алмыйм. Эшемнән киттем. Бөтен кеше кызганып карый, ә мин хурланам. Урамнан барганда янымнан саз чәчрәтеп, яңа машинага утырып чыгып киттеләр. Өйдә ялгызмын. Муеңа бау салырдай булам. Кеше ничек шулай үзгәрә ала? Мин шуны аңламыйм. Көчсез кеше янында кем дә булса көчле булырга тиеш. Фираяда да шундый сыйфат бар. Ул кинәт кабынып китә. Әйтерсең аңа барбыр, бар да ал да гөл. Әйдә дустым, бар кайгыларга төкереп эшкә чыгабыз. Безне сөймәгәннәр үзләренә үкенсеннәр. Без синең белән эш табабыз. Мин бит штукатурмаляр, берәр шабашка алабыз. Эт булып арыганчы эшлибез дә арып ятып йоклыйбыз. Төкерик башларына. Мин бит төзелеш эшен белмим. Миннән ни файда? Син бит укыган кеше. Тиз өйрәнерсең, кайгырма. Өйрәтәм мин сине. Син миңа измә ташып торырсың. Мин стеналарны тигезләрмен. Менә хәзер бер таныш начальникка гына шалтыратам да, жан биргәнгә җүн бирер, Ходай ярдәменнән ташламас. Асуның йөзендә ниндидер кызыксыну уяндымы? Әллә Фираяның күңел җилкенүе тәэсир иттеме? Һәр хәлдә күзләрендә җанлану барлыкка килде. Ходайның рәхмәте, 2 катлы бер йортны штукатурлап, акшарлап чыгарга кирәк булды. Кыскасы, без синең белән иртәгә эшкә чыгабыз. Фирая апа, мин куркам, миннән көләрләр. Мин күз алдыма да китерә алмыйм ул эшне. Булды дустым, хурландык, гарләндек, йыладык. Булды. Әнә кулларын калтырап тора. Әнә шунда измә сылый калтыравы да бетәр. Укытучы икәнеңне дә бик тиз онытырсың. Ничего, югалмабыз. Син әлегә миндә яшәп торырсың. Икәү бергә эшкә йөрербез. Беренче көнне икесенә дә бик авыр булды. Килгән измә бер кеше өчен күбрәк булып чыкты. Битермичә ташлап китеп тә булмый. Авылга төнлә генә эт булып барып кайтып керделәр. Утырып ашарлык та хәлләре калмаган иде. Аннан-моннан юындылар да караватка тәгәрәделәр. Ничек чыдарга була бу эшкә, диде Асу юкаралаш. Чыдарбыз, дустым. Башкына ашкына күрмәсен. Фираяның бөтен курыкканы инсульт була күрмәсен. Мекрысы булган иде инде. Башларына хәсрәт төшкәннән бирле беренче тапкыр икесенең дә онытылып, изелеп йоклаулары иде. Эш коткара кешене дип белми әйтмиләр.